Адашбай бүтін алып кеткенде сенің вақытың келді. Yangan yıldızlar arasında en yaktısı sen yana yıldız. Yangan yıldızlar yaktısında en yaktısı sen yana yıldız. Biz Яңа Йолдыз проектының икенче көненә аяк атладык. Яңа конкурсантлар, яңа эмоцияләр, ә жюри составы үзгәрешсез калды. Лина Арифуллина, Рәсәй актрисасы, режиссер, продюсер, күп телевизион проектларының авторы һәм җитәкчесе. Аның проектлары СТС зажигает суперзвезду, Тюрквижн, Фабрика звезд һәм башкалар. Зөлфәт Хаким, халык язучысы, танылган драматург, үзенең җырлары белән татар эстрадасына яңа сулыш алып кергән автор башкаручы. Әнвәр Нургалиев, Башкортстанның халык, Татарстанның атказанган артисты, танылган җырчы. Эльмира Калимуллина, Татарстан Республикасының атказанган артисты, Голос телевизион проектының финалисты. Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Айдар Галимов. Yana yıldız. Әйдә хәз чыгарабыз, җиңү ноталары чыгарабыз синең белән. Ал гитараңны. Хәзер мин гитарада уйный белгән кеше кебек өйрәтеп торыйм әлеме? Ну менә теге җиңүченең ноталарын инде булырга тиеш. Күтәренкеем шунда. Алкышлар. Үй алдында өянкелер, тупылар исән әлі, үткәреп үзәкләренә, җилләрдә исәлә, белән гомер буйларына, миңа дулга укырлар, әнкәй кебек янкелер, әткәй кебек тупылар, белән гомер буйларына, миңа дулга укырлар, әнкәй кебек янкелер, әткәй кебек тупылар. Өянкеләр өйрәттеләр, яшь аралаш көләргә, туган җирдән китүне, яшем белән түләргә, белән гомер буйларына, миңа дулга укырлар, әнкәй кебек янкелер, әткәй кебек тупылар, белән гомер буйларына, миңа дулга укырлар, әнкәй кебек янкелер, әткәй кебек тупылар. Бик матур тавыш. Тылсым ниндидер юк. Теге мин урамда барганда, менә малайлар гитарада уйныйлар бит, менә шундый бик җиңел иттереп. Мне всегда казалось, что диалог артиста со зрителем – это открытый диалог и честный. И поэтому, если все-таки увидеть глаза, которые являются очень большим средством выразительности, очень большим, иногда звучат проигрыши, а глазами можно все сыграть и отыграть, скажем так. Вот мне думается, вот этого вам не хватило. Ну, монда моң бар инде, моң бар, ул моң гитарага да кушылып китсә, тагын да көчәеп китә, шуңа күрә күзләреңне Илнар ачыбрак җырласаң киләчәктә. Ну, бу җырда йомсаң да була миңа калса. Ну, ул хәтле узак түгел, ну. Кайсы секундларда юмып баласын Айдар әйтер аннан соң. Әйтермен, кайда юмрак, кайда ачырга. Кайсы секундта юмырга һәм ачырга. Матур җыр, яхшы башкаручы. Ничектер миңа монда
Органика болды менің үшін. Дұрысын әйткәндә, мин кайтып килдем авылга. Туган якка дөресен әйткәндә. Миңа хис итте, син Балташ или бер аягыдыр? Мин Илештән. Илешләр Илеш районы. Илешләр бит ич дип сөйләшмәй. Ну, мин нәрсәгә әйтәм, тем более Илештән булгач, ну аз гына Илешләр булса әрсезрәк булырга кирәк. Тавыш бирә башлыйбыз һәм тавыш бирә башлыйбыз. Зөлфәт әфәнде сездән. Мөмкинлек бирергә кирәк, мөмкинлек бирәм. Бер тавыш. Әнвәр, Мин дә бирәм. 2 тавыш. Лина, А я не даю шанс. Эльмира, Мин мөмкинлек бирмим. 2 кеше юк дип әйтте, 2 кеше әйе дип әйтте. Һәм хәзер барысы да Айдарның сүзеннән тора. Роберт абыйның сүзләренә һәм аның якташына рәхмәт. Мин Илнар сиңа шул хакка да хәтта мөмкинлек бирәм. Рәхмәт. Барыгызга да фикерләрегез өчен, таләбегез өчен, тәкъдимнәрегез өчен зур рәхмәт. Икенче турда күзне ачырга димәгеме? Нәкъ шулай. Уңышлар очрашырбыз. Миләүшә, ул безнең балалар бакчасында тәрбияче булып эшли. Һәм хәзер ничәнче балалар бакчасындагы балалар телеэкраннар каршында? 175-нче балалар бакчасы. Сәлам. Мине карасалар, минем өчен җан атсыннар. Күз алдыма китерәм 3-4 яшьлек балалар. Миләүшә, апа дим. Нишләп юк? Балаларны бит аларны беренче алда булмалар. Яраталар икән, димәк алар яраталар. Шуңа күрә балалар да хәзер җан атыр синең туганнарың, якыннарың да. Һәм мин дә сиңа уңышлар теләп калам. Кыргызлары йылап, коңгылдашып шагы җиткәч. Кыргызлары җырлап, кыргызлары йылап, коңгылдашып шагы җиткәч. Йөрәк әрнеп кала, йөрәк сыкрап яна. Кыргызлары кебек син киткәч. Йөрәк әрнеп кала, йөрәк сыкрап яна. Кыргызлары кебек син киткәч. Бик чиста, матур, грамотно, дөрес. Кулларны да күтәреп җибәрдем Миләүшә. Тик нәрсәләр җитмәде. Менә ниндидер эмоция, ниндидер менә изюминка җитмәде миңа. Миңа калса, залда утырган тамашачыларга да бераз ул җитмәячәк. Беренче рәтләргә җитәчәк, но 7нче рәттән 22нче рәткә җитмәскә мөмкин дип куркып куям. Вы давно поете ведь? Да, давно. А эту песню? Эту песню тоже давно. Вот это видно. Вот эта определенная усталость от песни, когда в ней нет уже искры. Это одна из проблем артистов снова заново, то есть заново спеть песню так, как будто ты поешь ее впервые. Можете отойти к краю экрана? Давайте, отойдите. Гульнас, ты просто рядом, подстрахуй, пожалуйста, ладно? Смотрите, вы сейчас будете петь эту песню акапельно, но закрыв глаза и идя вперед, медленными шажками. Подождите, не торопитесь. Вы эту песню поете 1001 раз. Вам нужно сделать ее по-другому, понимаете? Поэтому закройте глаза и потихоньку идите. А Гульнас рядом, если что. Давайте. Кыргызлары җырлап, Идите. кыргызлары йылап, Идите. коңгылдашып шагы җиткәч. Еще. Кыргызлары Идите, җырлап, не стойте. Кыргызлары Еще. йылап, коңгылдашып шагы Еще. җиткәч. Стоп. Вот сейчас что внутри? Страшно было? Переживания внутри. А страшно было? Мало ли упадешь или что-то. Волнения такие первые. Да, чуть-чуть что-то поменялось, но это очень мало. Видите, эта песня, это говорит о том, это тест. Это говорит о том, что песня у вас просто въелась уже. И вам нужно ее менять. Вам нужно просто убирать или делать новую аранжировку. Это просто вот такой момент.
Без сезгә мәсәлән Миләүшә Әнвәр Нургалиев репертуарына берәр җыр тәкъдим итә алабыз. Әгәр дә алмаштыра башласагыз, Әнвәр, кайсы җырыңны җырлатыр идең Миләүшәгә? Миләүшә чыккач, чынлап та мин дә көткән академия җыр, матурсың, төсең, әз генә шул җырда ачылып китсә йөзләрең, вот вообще былай. Миләүшә, гафу ит, мин әлегә бу мөмкинлекне бирә алмыйм. Эльмира, Мин мөмкинлек бирәм. рәхмәт. Лина, Я шанс вам не даю. Әнвәр, Мин бирәм мөмкинлек. 2-гә 2. 2 кеше шанс бирде, 2 кеше шансың юк диде. Зөлфәт Хакимның тавышы хәл иткеч тавыш булачак. Мин мөмкинлек бирәм. Миләүшә, күрәсеңме, синең күз яшьләрең зрәгә булган. Сиңа хәзер елмаеп, мин үттем диеп чыгарга кирәгәлеге ишектән. Ул елый-елый чыгып китә, без аның белән киләсе чыгарылышта очрашырбыз. Бар dünyam sindir ul yazlarım, şeylerim. Naz bula canıma söylegen sözlerim. Qaraşın yaş yolunda sen yoldaş. Tulgan ayda izle sikemle qara qaş. Yakınım yakınım şatlığım aylığım. Susağın şağımda şişme su saltımım. Dəxidim, dəxidim, rəhmətim, rəxətim. Sağışlayın izgildə silminim sikətim. Артык раскрепощенный булып чыкты Илнур хәтта. Ул чыкты, мин үземне теге Токиодагы Олимпиадада күрсәтә итә башладым. Мен помостка чыкты, егет хәрмәтәм штанганы күтәрә, һәр рекорд куячак бу. Һәм безнең илгә тагын бер алтын медаль киләчәк дигән фикерләр килде хәтта. Аннан җыр башланды. Җыр башлангач инде икенче тарихы китте. Илнур, тырышасың алай. Менә элеккеге сине беренче тапкыр ишеткәннән әле ишетү шул хәтле җир белән күк арасы, вокаль ягыннан әйтәм. Былай тәкъдим итү әлбәттә бераз нәйрәк инде. Ничектер, әгәр дә тамашачылар намында утырса, алар барысы да кабул итеп бетмәсләр иде. Менә әлеге манераны дип уйлыйм инде. Бу манера теге туйның 3нче этабында как раз туры килә. 3нче тәнәфесендә. 3нче тәнәфестән соң менә бу номер бик вообще үтәчәк. Минемчә сәхнәдә русча әйткәндә миленько быть не может. Шуңа күрә мен хәзер уйлыйм. Чыккач мин уйлаган идем син җырың белән безне. Ну, Эльмира былай да эреп утырды сиңа карап, конечно. Да. Ну, шунап, менә җыр белән әз генә нәрсәдер җитеп бетмәде миңа. Былай вот кояш кебек балкыйсың онысында. Даже Гөлназ да тик кенә тора алмый синең янда. Мин Илнурга мөмкинлек бирәм. Мин мөмкинлек бирмим. Лина, Я снова не даю вам шанс. Әнвәр, Можно булса мин дә бирмим. Мин дә бирмим, мөмкинлек бирмим. Зөлфәт әфәнде, Казан ханлыгы белән Әстерхан ханлыгының бер артлы фаҗигале язгышын исәпкә алып, Әстерхан ягыннан килгән һәрбер кеше миңа үземнең шул ярак бабаларымның бер дәвамы итеп саныйм. Мин мөмкинлек бирәм. 2 кеше Айдар һәм Зөлфәт әфәнде сезгә мөмкинлек бирде. Тик алдагы турга узыр өчен 2 тавыш кына җитми кызганы шуңа күрә. Бу сезонда да, бу проектта да без сезнең белән саубуллашабыз.
Без алга таба дәвам итәбез. Чиратагы конкурсантыбыз Каюмова Розалия. Дөрес әйтәм бит, әйе? Әйе дип елмая ул һәм үзенең анкетасында ул мин 100% үземнең көчемә ышанам дигән. Син менә бер җирдә дә теге уйлап куймыйсың, килеп чыкмас, булып чыкмас дип. Син ышанасың 100%. Шулап та шулаймы? Ну нет, конечно, есть сомнения, но когда я выхожу уже на сцену, там уже нет места для волнения, для сомнений, нужно уже выходить, действовать, добиваться своего. Не получается, пути, они разные бывают, поэтому я думаю, здесь не получилось, в другом что-то получится. Yakınların belen bölgeler Bugün Senin doğan kenek Sağlık şadlık dilemen Yaktı yıldırmış da Yanında bulsun dimen Aşağı tülün serin can silgeni Bugün Senin doğan kenek Emin bulsun ata-anan Xuday bergen ömür Her gününe yaradı Nurlar bilen bakıp Oynap geçsin Буйың, төссең, жырлавың, син... Просто син. Рәхмәт. Әнвәр комплиментлар иде, ләкин Илмира нәрсә дияр? Ну, миңа вокал буенча 100%-ка ошамады. Менә энергетика буенча сез мине урап алдыгыз. Сезнең хатын кызның энергетикасы көчле. Шуңа күрә мин аны сизәм. Син шундый итеп, бөтенләй дулкынланмыйча, үзеңнең якын дусларыңа чыккан кебек, авыл клубына чыккан кебек чыктың рәхәтләнеп. Шул ук вакытта күңел түрендә ниндидер дулкынлану бар бит. Шул сиңа кымаучаладымы җырлаганда, бер никадәр нәрсәдер җитеп җитмәде әзрәк кенә. Кайдадыр тын, кайдадыр нәрсә. Ну син аны компенсировать итә аласың ничектер, артистизм беләнме, эмоциялар беләнме, шундый ничектер тәкъдим итә беләсең. Бу да зур әйбер. У вас сильная актерская харизма. Видите, как вы чувствуете. Может быть, даже и не замечаешь за вами то, что там, допустим, вокал не так, или голос в данном случае сейчас у вас охрип. Но вы такая артистка, прям вы артистка. Мөмкинлек бирәм. Бирәсез. Әнвәр, Мин мөмкинлек бирәм. 2 кеше мөмкинлек бирде. Я даю тебе шанс. 3 кеше мөмкинлек бирде. Мин мөмкинлек бирәм. 4 кеше мөмкинлек бирде. Бөтенләй эйфория булмасын өчен мин мөмкинлек бирмим. Менә шулай. 4 кеше мөмкинлек бирде, Айдар юк дип әйтте. Микрофон төшеп китте. Бирергә микән мөмкинлек? Мин яңаштым. Вот так-то тебе специально. Специально, карма. Мөмкинме яңадан? Мөмкин яңадан. Алай булгач мөмкинлек бирәм. Алайса 5 кеше дә мөмкинлек бирде һәм Розалия киләсе турга узды. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Светлана Татарстан район авыллары буенча йөреп, югала барган, онытыла барган татар халык җырларын җыю белән, туплау белән шөгыльләнә. Ну ничек барлыкка килде бу уй башында? Ну, чынбарлыкта юка гына түгел, чөнки менә мин балалар белән шөгыльләнәм, аларны җырларга өйрәтәм. Һәм менә күпчелек вакытыбызны без студиядә, тавыш яздыру студиясендә үткәрәбез. Һәм менә шунда менә инде без җырларны яздырганда миңа андагы иҗат иткән коллектив миңа солистка булырга
тәкъдим итте һәм менә аларның составына кушылып, менә аларның эше белән шөгыльләнә башлагач, менә миндә менә шул эшкә бик инде күңелем ятты. Шуңа күрә менә хәзер без шундый зур эшне кечкенә адымнар белән ясыйбыз. Kileli yanlarıma gözlerine karayımşı Kereli düşlerime Behdelim eleyişe Sinsiz tırmış yok zaman Kaplağanı barın teman Kıştay tapına yürek Sin gene mina kirek Sin gene mina kirek Sin kirek Damlar atar ışın Sin kirek Jırlar yazar ışın Sin kirek Nazlap seyer ışın Sin kirek Gerek yanar ışın Sin kirek Dirlep yanar ışın Sin kirek Jirde yaşar ışın Sin kirek Sin kirek Bu жерне башкара ала торган кишисиз. Сиз ничектир жеткире ала торган. Сиз аны ничектир кичирип жырлыйсыз, өзүңүз аша үткөрүп. Ул сизиле ул. Минемчә, бу җыр сезнең тавышыгызны күрсәтмәде. Шуңа күрә миңа бер нәрсә дә җитмәде. Үзегез матур, тавышыгыз да бар. Ну, мин аңламадым. Я не знаю, с каких соображений вы взяли эту песню, но она вас не раскрыла. Но, может быть, просто как-то какую-то другую, яркую. Позабудь об этом дне, спор не нужен никому. Не читай нотации мне, мама, это ни к чему. Снова к друзьям я своим убегаю, что меня тянет туда, я не знаю. Без музыки мне оставаться надолго нельзя. Совершенно другой человек стоит. Тембр другой, у вас звук другой, звучание стало другим, тело заработало, откликнулось. В жизни бывает один шанс, один дубль. Вот если, допустим, у нас сейчас не было бы желания попросить у вас вторую песню, мы сказали вам «до свидания», вы бы ушли. Хатын-кызны аны бизәкләр бизәми, аны кием дә бизәми, аны менә ачык йөзләр кыяфәт бизи. Менә син ачылып киттең, ну просто, боя кояш җитмәде, әле мен просто сисе булды даже син җырлаганда. Алайса, Айдар, нәтиҗә ясауны нәкъ менә сездән башлыйбыз да. Шанс бирәсезме? Мин Светланага мөмкинлек бирәм. Мөмкинлек бирәсез. Эльмира? Мин мөмкинлек бирмим. Бергә бер Лина. Я даю вам шанс. Икегә бер әлегә Әнвәр. Мин бирәм. Инде өчкә бер һәм Зөлфәт әфәнде. Мин мөмкинлек бирәм. Дүрткә бер, 4 кеше мөмкинлек бирәм диде. Шуңа күрә без синең белән киләсе тапшыруда очрашабыз. Киләсе очрашларга хәтле. Бик зур рәхмәт барчагызга да. Мин бик бәхетле. Әйт әле, күп конкурсларда, бәйгеләрдә катнашкан кеше буларак, үзеңнең куркуыңны бетерер өчен нәрсә эшләргә кирәк? Сәхнәгә чыгар алдыннан үзе тынычланмый идем. Син бала чагыңнан шушы көнгә кадәр килдең җырлап. Хәзер шушында гына чыгып, син бүтән эшләп килгән бүтән эшеңне юкка чыгармыйсың бит инде. Әйдә үзеңне күрсәт, җыел. Nazlı jilge iyerip yürüp balını buyulap bile şobasım durmuşuz ana
бәхет арбасын. Тормышыма тур күрә белик дуслар, яши белеп кирәк яшәргә. Сабыр булып каршы искән җилгә, яшен булып күктә яшнәргә. Тормышыма тур күрә белик дуслар, яши белеп кирәк яшәргә. Сабыр булып каршы искән җилгә, яшен булып күктә яшнәргә. Миңа ошады, сез нинди җырчыларны тыңлыйсыз? Төрлеләрен тыңлыйм вот. Мәсәлән, Топ 3. Айдаровой. Эльмира. Илмира Әгәр апаның тоже әзілді жырларын Хаким яратам. калды. юк, татар эстрадасыннан түгел, менә бөтен дөнья музыкантларының Полина Гагаринаны бик яратам. бу җырда бик бәләкәй генә диапазон. Ул сезгә килешә әлбәттә. Тагын нәрсә сез күрсәтә аласыз? Вокал буенча. Гагарина мәсәлән. Загляни ты в сердечко мне и скажи, уходи зиме, ола, ола. Ветер воет, а ты грей меня, небо стонет, а у нас весна, ола, ола. А что мешало с самого начала так петь? Нет, ответьте. Резко просто начала петь и как бы не Ну а почему успела. нельзя головой думать? По-моему, артист это все-таки с мозгами Ну, человек. простите, пожалуйста. Не прощу никогда. Потому что сцена, это я не знаю, это... Ну я не знаю, что это. Полно артистов, которые не запоминаются, уже сколько можно, сил нет. Неужели вы не хотите оставить след? Или как все, петь просто и все. Исемең матур, үзең матур. Миңа калса син сәхнә өчен тугансың, тугангайым. Видимо, сәхнә өчен түгел, сәхнәдә тугансыңдыр син. Сәнгатьне бит аны теге аңламаска да мөмкин, әмма тоеп була. Гомумән кайбер сәнгатьнең кайбер жанрларын аңлау кирәкми, аны тою кирәк. Монда нәкъ менә нәрсәдер шундый нәрсә килеп чыкты, ничектер менә минем детальләргә кереп торасы да килми. Бер гомуми бер матур күренеш, бер матур ахаң булып минем ничектер күңелгә ятты, бик матур, бик ошады. Тавыш бирүгә күчәбез. Алга таба үтәргә мөмкинлек бирерләрме жюри әгъзалары юкмы? Хәзер беләбез. Зөлфәт әфәнде, сездән башлыйбыз. Мөмкинлек бирәм. Мөмкинлек бирәс. Әнвәр, Мөмкинлек бирәм. 2 тавыш. Лина, Я шансы вам не даю. Эльмира, Мин мөмкинлек бирәм. 3 кеше мөмкинлек бирәм диде һәм Айдар Мин инде әйттем диярлек, мин мөмкинлек бирәм. 4 кеше сиңа мөмкинлек бирде. Лина мөмкинлек бирмәде, ләкин Линаның киңәшләренә дә колак сал. Без сине Бик зур рәхмәт. алдагы турда сәламләрбез. Очрашканчыга кадәр. Бик зур рәхмәт сезгә. Телибезме уңышлар? Булай әйтәбезме? Ничек телибез? Булай әйтәбезме? Булай әйтәбезме? Бармы үзеңнең ниндидер ритуалың? Шулай әйтергә кирәкме? Менә шулай гына әйтергә кирәк икән. Без сине жюри янына озатабыз. Күкләрдә болытлар агыла, син юкка тынгы юк җаныма. Кирәксә кыш булып очармын, чакырчы сөеклем яныңа. Сөеклем булыйкчы без бергә, нур сипкән кояш син күңелдә. Ашкынам һәр вакыт күрергә, син генә йөрәкнең түрендә. Ул чыкты, чынлап та теге кояшка балкып чыкты, лампочка кебек. Прямо. Әйтәм, хәзер безне барыбызны да ушны алыр дип уйлаган. Ну, җырны да ничектер сөйләргә кирәк бит. Вот, ну, җырның аның ул җыр булырга тиеш. Теге песня ради песни булырга тиеш түгел. Бу 30 секундта кешенең тавышы да, бөтен җаны да, син бөтенесен күрсәтергә тиешсең. Менә бер шанс. Шуңа күрә мин менә аңламадым.
Илдар, миңа калса, бераз ясалмарак килеп чыкты. Ачылып ките алмадың. Табигый булмады. Ничектер менә кирәк өчен эшләнгән күп булды. Һәрбер хәрәкәт тә кешеләр моны тояр иде миңа калса. Кешеләрне алдап булмый. Наш конкурс очень сильный. Я не представляю, что будете делать дальше, потому что у нас каждый раз очень сильные состязания. Вы проиграете, вы не выдержите. У вас мало знаний, мало вокальной Но если культуры. вы дадите мне шанс, может, Шанс невозможен. попробовать. Невозможен шанс. Попробуйте, это вы пробуйте. Это конкурс очень высокого уровня. И здесь никто не пробует, здесь соревнуются, здесь битва титанов. Поэтому я думаю, здесь в вашем случае для вас это просто праздник. Сегодня вам, уважаемые люди страны, сказали свои ощущения по этому поводу, а дальше думайте сами. Менә без нәрсәдер җитми дигән төшенчәне еш кабатлыйбыз. Мин ана ул нәрсәдер җитмәүнең хәзер сәбәпләренең берсен аңладым шикелле. Менә чыгалар бит, әйме? Кыяфәт тә бар шикелле, тавыш та бар шикелле. Җырлый да кебек, мелизматикасы да бар, владение голосом, вокалым бар. Әмма менә материал үзе. Менә хәзер җырлады бу егет, әйме? Ул безнең хәзер менә ничек дип әйтим, шуп үләне кебек үсте ана андый җырлар. Констатация факты һәрбер юлда. Син минем күгем, син минем йөрәгем. Әни аны җырлап торырга. Мин сине скрипкап кырып китермен дип әйтсәләр, ичмаса теге ниндидер теге. Ниндидер сюжет барлыкка килер иде. Ага, нәрсә булыр икән дип әйтерләр иде. Бу проектта әлегә мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирми. Эльмира, Кызганыч, мин мөмкинлек бирмим. Лина, Я шанса вам не даю. Әнвәр, Мин мөмкинлек бирмим. Зөлфәт әфәнд. Мин бирмим мөмкинлек. 5 кеше һәм 5 жюри әгъзасы да синең белән сау булаша. Димәк, син бүген безнең проекттан китәсең. Рәхмәт. Мин вообще русская башкирка с татарскими корнями. Где-то год жила в Башкортостане и очень часто много учила вот родной язык. Хәзер инде Казанга килдем, татар телен өйрәнәм. Син минеке түгел, мин синеке. Булмаячак без бергә. Мин рәхмәтле сөюебезгә. Сер итеп калдырма. Югалма, онытма. Хәтеремнән җибәрмә. Син генә булырсың уйларымда. Адаштым, ялгыштым. Кулларымнан җибәрдә. Минем җаным, минем бәгырем. Ул җырлап тормасаң да була, шәхсең дә әйтәсең, ике җөмлә белән. Син минем күңелем түрендә, син бер кая да китмисең. Мин сине җибәрмим. Мин сине җибәрмим, всё. Җыр өчен бит аның барыбер поэзиясе кирәк, аның шигърияте кирәк бит барыбер. Беренчедән, вокал буенча бик чиста булмады, ул ишетелде. Бу җыр сезнең тавышыгызны күрсәтми, мин сезнең тембрыгызны аңламадым. Сезнең тавышыгызны мин аңлап бетерә алмадым. Почему вы решили стать артисткой? Потому что мне нравится быть на сцене и дарить людям эмоции, свои чувства. А вам есть что подарить? Да. Не знаю, я энергией делюсь во время пения, во время танцев. Ну, то есть это моя энергия. Хорошо, спасибо. Виктория Карый, без жюри әгъзаларына алар сиңа алга таба үтәргә мөмкинлек бирерләрме, юкмы? Хәзер барысын да беләбез. Зөлфәт әфәнде, башлыйбыз сездән. Мин бирмим мөмкинлек. Әнвәр, Мин дә бирмим. Лина, Я не даю вам шанса. Эльмира, Мин мөмкинлек бирмим. Айдар, Киләчәккә нинди булса стимул калсын Викториядә, мин мөмкинлек бирәм.
Демәк, Виктория, мин кызганычка каршы син проектта каласың дип әйтә алмыйм. 4 жюри әгъзасы сиңа мөмкинлек бирмәде, шуңа күрә бүген без синең белән саубуллашабыз. Һәм барлык уңышлар телибез. Кадрия, нинди максат белән килдең проектка? Үземнең дөрес юлымны табарга. Һәм жюрилардан дөрес советлар ишетергә. Минемчә, тавышыгыз әле әзерләнә генә артист булырга. Потенциал сезнең зур, бар. Әмма дә ләкин сез бу проектка минем өчен әле әзер түгел. Миңа калса бераз бу конкурсның форматына туры килеп бетмәгән кебек, син кайдадыр башка җирдә йырларга тиешсең кебек дип тә уйлап куйдым. Ну, һәрбер конкурс үзе бер тәҗрибә. Бәлки оперный театрда. Сез кайда укыйсыз? Мин сәнгать институтында укыйм. Уфа сәнгать. Нинди вокал, нинди академический. Иштеләй. Алайса сезгә опералия конкурсы кирәк. Сезгә яңа йолдыз кирәк түгел, әлбәттә. Сез икенче фактура, сез опера җырчысы. Здесь эстрада, поэтому, конечно, хотелось бы абсолютно другого. Но навязывать вам эстрадное мы не имеем права. Вы хороши в том, что вы делаете, поэтому вам нужно учиться, укрепляться и спокойно открывать оперные двери. Мин үзем дә оперныйга укый башлаганым, но мин ялгыштым, киттем эстрадага җиңелрәккә. Шуңа күрә, но сиңа барырга кирәк именно. Юр, нишләп эстрада ул җиңелрәк түгел? Ул икенче төрле. Ну, бәлки икенче төрледер, но минем өчен. Нишләп син җиңелрәк дип әйтәсең? Айдар. Кадри якташым, гафу ит, мин сиңа мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирмим. Я не даю вам шанс. Мин дә мөмкинлек бирмим. Зөлфәт әфәнде. Кызганыч, мин дә мөмкинлек бирмим. Кадрия, бу бердән бер син шундый кеше булдың, әмма бөтен кеше сиңа мактады. Һәм икенчерәк төрле юлдан барырга киңәш итте, ләкин барысы да синең җырлавыңны бәяләде. Шушы урында 5 кеше дә мөмкинлек бирмәде. Без синең белән саубуллашабыз һәм алда бары тик уңышлар телибез. Рәхмәт Зөрейтеп. Илшат, менә әйт әле, чын дөресен генә, әйме? Чын дөресен. Стоматолог булып эшлисең син, теш табибы. Иң топка керә торган һөнәрләрнең берсе. Күп акча эшли торган профессияләрнең берсе. Нәрсәгә кирәк сиңа җырлау? Мин кечкенәдән җырга, моңга гашык булып яшим һәм нәрсә белән шөгыльләнмәсәм дә, җырны мин онытырга тырышмыйм беркайчан да. Нишләп алайса син иҗат буенча китмәдең, табиблыкка укыдың? Кечкенә чакта менә мин җыр белән дә, медицина белән дә кызыксына идем, ләкин кечкенә чакта медицина күбрәк тортты һәм шуңа мин медицина юлы белән китәргә уйладым. Кайда син тавышы бир яшьлегем юлдашым бергәләп үтелгән иң тәүге юлбашы кайда син тавышы бир кайда җанымны
canımına özüme yarım yoğalttım Sine yoğalttım yollaştım ahıra Faydasin tavaşı bir koyda canımına özüme yarım yoğalttım Sine yoğalttım yollaştım ahıra Афарин якташ. Бик матур, бик аннары ничектер үзебезчә булды бу. Шулай ук рәхәт булды күңелгә. Әйе. Менә ул рәхәтлекне Ничектер берничә татарча белән булды. алмаштырып булмый. Татарча булды. Вокал буенча бернинди дә претензия юк, искиткеч тавышың, мелизматикасы, матур. Нишләп син миңа карап җырламадың, якташ? Ул Линага карап җырлады? Юк, Линага да карап җырламады. Нет, он не смотрел на меня, 100%. Мин Зөлфәт Хакимга карадым. Да, вы туда смотрели. А ведь Аминь. аудитория — это женская половина, на которую тоже нужно смотреть. Бик органично миңа ошады. Мен Дилшатка мөмкинлек бирер идем. Эльмира, Мин дә мөмкинлек бирер идем. Лина. Я дам вам шанс. 3 кеше мөмкинлек бирде. Әнвәр, Можно мен оригинальничаю, мен бермейм. Ну, чтоб тоже стимул болса. монда шулай әйе. Зөлфәт әфәнде, Мин мөмкинлек бирәм. 5 кешенең 4-се сиңа мөмкинлек бирде. Димәк, Илшат Рәхимов киләсе тапка. Бик зур рәхмәт барыгызга. Самат безнең авыл хуҗалыгы өлкәсендә эшли һәм бик яратып җырлый. Бу ничектер параллель барамы? Ул бөтен русча әйтмешли одно другому не мешает. Ничек уйлыйсың? Үтәчәксеңме син? Үтмәячәксеңме син? Менә йөрәгең сиңа нәрсә әйтә хәзер? Үтәм, ала бирсә үтәм. Yıldızlar söndü, tün uzgan idi. Bir yıldız kaldı, ul şulpan idi. Ul şulpan idi. Kimini güdersin, Dam sayını yalğız Eydələ mina Ey şayan yıldız Kimini güdəsin Dam sayını yalğız Eydələ mina Ey şayan yıldız. Бу проектта менә әле бүген бу иң яхшы номердыр дип саныйм мин. Рәхәт булып китте. Ничектер менә кешенең җан авазының манифестациясе шикелле булды бу. Фамилиясы ничек әле аның? Самат Нургалиев, име? Фамилиясы ничек әле аның? Саматның. Нургалиев синең фамилияң? Шуңа күрә ди инде ул үзенә алып бара. Нургалиевларда фальш булмый дип әйтергә тели. Әнвәр, синең бәяң. Минем бәям бердән уже Нургалиев дигәч мин уже ышандым инде аңа. Шынап та вот җырга без бер куплет эчендә уже кирип киттек. Но миңа единственное генә кирәк иде теге ударениялар, шундый логический ударение микән, ну шундый телодвижениялар дим микән. А былай, ну күрәсең бөтенесе дә таң калды. Скажите, а вы можете спеть что-нибудь классическое на итальянском языке, на что-нибудь такое? Нет, к сожалению, только на татарском и по большим праздникам на русском. Ну хорошо, на русском. А на русском, пожалуйста. Что? На русском... Просто озвучьте, что. Могу... Давно не пел Николая Носкова, на меньше не согласен. Спустите, пожалуйста, вот просто спойте, чтобы просто понять вашу... Я однажды проснусь, а вокруг мир другой. Светил чист, бесконечно прекрасен.
а на троне высоком царица любовь. А на меньшее я не согласен. Знаете, когда говорят на кастинге, под финал приходят самые звезды. Мы заканчиваем наш кастинг. Спасибо Богу, что вы к нам пришли. Эльмира. А на меньшее я не согласна. Искиткіш тауышың, оқырмадың. Шундай теге тауышның ең ювелир нендейдер тылсымы болды. Искиткіш. Жыр сені өзгертті де қойды. Сен бет жырға текілін бір кіші едің бүтіндей. Мен сенен күтмедім мұны, бұла бет. Тағын Олимпиада еске түсті, Токио. Мен айтам, бұл қазір точно, или штанга көтере, или бірәсін бәрі биға, или бірәсін көтеріп. Айдар, әмен шушы бинаның директор дейіп тұрам әне. Hem kütmegende sen jırlap jiberdin. Sen şunsuna itibar et әлі, жырдан да шушук, жырдагы булган халатны дәвам иттерергә тырыш. Әгәр дә шул юл буенча китергә уйласаң, киләчәктә. Чөнки сен ике төрле кеше бөтенләй жырга тиклем һәм жырдансың. Ну, жыр вакытында сен мына сен инде молодец. Самат, хәзер тавыш бирергә күчәбез. Жюри әгъзалары сиңа мөмкинлек бирерме, юкмы? Карыйбыз. Айдар, башлыйбыз сездән. Әлбәттә, мин мөмкинлек бирәм. Эльмира. Мөмкинлек бирәм. Лина. Я даю вам шанс. Әнвәр. Мин мөмкинлек бирәм. Зөлфәт әфәнде. Әлбәттә мөмкинлек бирәм. Бер тавыштан син алга таба үтәсең. Бир бишне. Бик зур рәхмәт. Самат, бишне биргәндә дә булай гына бирә. Яңа Йолдыз проектының икенче көне шуның белән тәмам. Әлге көн берәүләрне максатларына якынлаштырса, икенчеләрне әле эшләргә һәм үсәргә кирәклеген ассызыклады. Сез жюри әгъзаларының әйткән хөкемнәре белән килешәсезме? Киләсе атнага проектка кемнәр килер дә кемнәр төшеп калыр? Жюрияларга нинди бәя бирер? Бу сорауларга җавапны без киләсе атнада табарбыз. Сезнең белән мин Гөлназ Сәфәрова булдым. Киләсе атнага шушы урында, шушы вакытта очрашырбыз.